Сәннәрімсіз, сауларымсыз, сәлем сізге Мәскәуден, Мәскәуның нәқ жүрегінен Қызыл Майданнан. Біз бүгін Кремль концертлар залына жиылдық. Зейнеп Фәрхадинованың концертына халық шул қадар көп мұжлап тұра, бұл әлі кадрларын мен сізге көрсетірім. Қазір әйдегіз қоры концерттің нешік үтәшәгін. Су буе кадәр чират күргәч, күңелгә ике төрле хис кирип уялады. Беренчесе, озак басып торасы була икән, әле ярый урамда чатнама суык түгел дигәне. Аннан соң икенче төрле уй барлыкка килде. Концертка килгән халыкның татарларның Кремль төбендә шулай җыелуы горурлык иш. Менә без нинди бердәм, менә нинди зур көч без. Мәскәүнең үзәгендә, шундый матурында, гомерлек хыялым булган урында мин бүген сезнең белән, хөрмәтле яраткан тамашачы белән очраштым, ниһаять. Шушы тамашаны илебезнең төп сәхнәсендә үткәрү өчен Зейнеп Фәрхадинованың күпме көч куйганын шушында концерт оештырган кеше генә белә һәм аңлый торгандыр. Илебезнең төп сәяси, иҗтимагый һәм мәдәни вакыйгалары уза торган Кремльдә милләттәшләребезне бер йодрыкка туплап, шушындый концерт оештырганы өчен Зейнепкә рәхмәттән башка сүз юк. Әфәринең әфәрине ул. Тамашага билетлар чагыштырмача арзан иде. Мин исә 1200 сумлыгын алып кирдем. 6000 кешене сыйдырышлы тамаша залында 1000 сумлык буш урыннар да ара-тирә күренгәләре. Беренче хис кичерешләр белән уртаклашам. Шул кадәр каршылыклы хисләр. Ничек кенә политкорректны булырга микән уйлап торам. Менә бүген әйтелгән бөтен сүзләр һәм бәяләр бу Зейнеп Фәрхадинованың гомумән иҗатына кагыла торган сүзләр түгел. Бу конкрет менә шушы тамашаны бәяләү булсын, әйме? Концертның башы бик, минем карашканны кыслабый. Эффектный килеп чыгу булмады. Хәтта авылым хатирәсе, менә мин яратып җырлаган, инде ничә еллар буена җырлаган шушы җырны да, бик традиционный гына ниндидер бер кыйшайган йорт килеп чыкты. Нык иске, нык шундый куркыныч. Тулан якка кайттым менә. Сагындырган читтә гөлләр, хатирәләр уяу хәрбәкрәтә, бала чагым чыга егәр, иянделәр һаман шул икән. Ярый, ансы инде вак детальдер дип кабул итик. Аннан соң бик традиционный егетләр, кызлар чыктылар. Онсы да искитерлек нәрсә булмады инде. Һәм гомумән менә бу беренче өлеше. Белмим, мин утырдым да, мен әйтәм, бу точно Зейнеп концертымы өсөн, бу точно бик яраткан җырчы Зейнеп Фәрхадинованың концертымы дип. Чөнки мин күбрәк көткән идем әлбәттә. Чөнки бу юбилей концерты, бу Кремль сараенда, бу бернинди банкет та түгел бит инде. Но хәтта концерт вакытында мәсәлән, чагыштырабыз Исия Бәдретдинова концерты белән, вот анда биючеләр шәп иде. Менә анда экран бик шәп иде, төрле анимациялар килеп чыга иде, бик яхшы эшләнгән иде. Монда ниндидер бер гап-гади картинка куйганнар 2000 еллар башындагы шикелле. Һәм шуңа тамашачы карап утыра. Без бит, әгәр дә җыр тыңлыйбыз икән, biz радиодан да, яисә шу Алисадан тыңлата алабыз, әйме? Халык килә тамаша залына шоу карарга. Шоу булган очракта булырга тиеш җыры да, җырчысы да, картинкасы да, bütün нәрсә булырга тиеш. Монда, мәсәлән, кайбер очракларда Зейнеп басып кына тора җырлап, бернинди тамаша да бармый, җырлаучылар да юк. Билгеле җыр бара. Ну, хәзер бит инде безнең 2024 ел Кремль
илебезнең төп сәхнәсе һәм илебезнең төп сәхнәсендә була торган тамаша ул әлбәттә югары дәрәҗәдә оештырылган булырга тиеш. Менә идеальный илми, шундый перфекционист, бәлки мин аңламыймдыр, яисә мин менә артистларны чагыштыру бердә дөрес нәрсә түгелдер инде ул. Ләкин Илсөянең концерты нинди космос иде, әйме? Һәм менә Зәйнәпнең концерты, ну, дәрәҗәсен әйтмим инде хәзер. Түбәнсетәсем килми. Кабат искәртәм, бу берничек тә Зәйнәпнең иҗатына кагыла торган бәяләмә түгел, бу бары тик фәкать шушы концерт оештырылуына карый. Бу режиссерга карата әйтелгән сүз микән бу? Кемгәдер, ну, Зәйнәпнең билгеле иҗатына бернинди тел-теш тидерүем түгел. Чәчәк аткан тугайда икәү нур кише. Нинди генә современныйрак җырласаң да менә шу иске борынгы җырларны җырлыйсы килә. Зәйнәп белән сөйләшкән идек, Мәскәүчә тапшыруына интервью эшләргә. Ноябрьнең 6-сында язган идем. Зәйнәп язды, ярар, уйларбыз, карарбыз дип. Шуннан соң күпмедер вакыт үткәч мин кабат язам. Зәйнәп апа, ничегрәк безнең сөйләшүебез? Үз көчендәме? Бернинди җавап булмады. Аннан соң мин аңа тагын бер тапкыр хәерле иртә дип яздым. Ул укыды, ләкин бернинди җавап бирмәде. Минем мәсәлән хәзерге бәяләмә bir караганда кабул ителергә мөмкин, ничектер үч алу шикелле. Менә янә сол миңа җавап бирмәгәндә, мин аңа менә шушылай концертын ачар үтте дип әйтәм. Юк, бу һич кенә дә алай түгел. Менә мин сезгә үзем ачык кына ачык әйтәм, аның белән элемтәгә кергәнемне аңлыйм. Концерт, моның ише концерт үткәргәндә бик күп вакыт китә, бик күп көч китә. Анда миллион кеше белән сөйләшергә кирәк, килешергә кирәк һәм минем ниндидер бер интервью билгеле ул аның башыннан да чыгарга мөмкин. Мин моны бик яхшы аңлыйм, бернинди үпкәм юк. Ләкин концерт турында менә шундый фикерләр, Акбулатмы, Айбулатмы чыкты. Белмим, һаман да шул бер анимация, мин даже утыра да алмадым. Чыгып киттем. Ну, хәзер кирип карыйбыз. Монда бит әле солянка булачак, билгеле. Менә шул ягы бар. Әгәр дә Зәйнәп үзе генә оештырган булса, бу 6 меңлек Кремль сарае тулган булыр иде микән? Юк микән? Монда чөнки супер йолдызларны да чакырды ул. Менә Илсөя минем яраткан, мин Илсөяне яратам да һәм быел чираттагы мәртәбә бардым аның концертына, сез репортажны күрдегез бит. Менә ул чыннан да космос иде. Бар көчемне җыярым бар. Белмим, бәлки башы гына шул кадәр уңышсыздыр. Карап карарбыз, тагын элемтәгә сезнең белән чыгармын. Менә без монда эзләп таптык бер хикмәтле подносны. Бөтен кеше фотога төшә менә шушы поднос фонында. Менә без дә менә шуларак видеога төшик. Монда менә чирата тизелгә карагыз. Төп экспонат монда Зәйнәп Фәрхәдинова һәм менә шушы поднос. Ике төп экспонат бу концертның. Менә бу подноска чират зур, шуңа күрә менә хәзер менә бу икенче камерага селфи ясыйбыз. Мин бу концертта тагын бер әйберне үземә ачтым. Баксаң, җырчыларның үзләренең логотиплары бар икән. Менә Илсөя Бәдретдинованың концертында бар иде логотип. Карыйм, Зәйнәпнекендә дә бар. Әле каяк мәсәлән кайбер җырларында аның рәсемнәр һәм анимация күрсәтелми, шул логотип кукрайып тора. Шуңа карап утырасың Зәйнәпкә һәм шул логотипка. Белмим, башка җырчыларның мондай логотип кертү модусы бар микән, юк микән? Белсәгез, языгыз әле Зинәфәр өчен, яме? Концертның икенче өлешендә татар эстрадасының йөзек кашлары күренде. Бер җыр Зәйнәп белән дуэт, икенчесе җырчының үз хит җыры. Кемнәр бар иде дисезме? Илсөя Бәдретдинова, Рәсим Низамов, Филүс Кахиров, Марат Галимов, Марат Яруллин һәм башкалар. Тамаша залына чыгып кирип йөргәнгә Зөфәр Билаловның бер чыгышына да эләкмәдем. Ул да булмый калмагандыр шәт.
Yalnız kalsa Концертның икенче өлешенә чыктым. Әлбәттә, күпкә җанлырак булды. Онда чөнки дуэтлар булды. Татар эстрадасының асыл егет кызлары килде. Филис Кахиров чыккач, шул кадәр җанланып китте зал. Хәтта менә күтәрелгән телефоннарның саны да бермә-бер күбрәк булды. Менә ичмасам сизелеп тора, артист белән тамашачы арасында урнаштырылган контакт. Менә чыннан да сизәсең, менә ничек булырга тиеш. Ул менә шушындый аудиторияны тою дигән нәрсә барлыкка килде. Шулай ук чыгыш ясаучылардан истә калды Марат Яруллин. Алар Зәйнәп Фәрхәдинова белән бергә башкардылар. Әче җырын менә ул чыннан да бик шәп булды, менә анда чыннан да динамика булды һәм халыкны тою дигән нәрсә булды. Истә калганнардан шулай ук Марат Галимов чыгыш ясады Линара Баталова белән, анысы искитәрлек булмады ул дуэт. Мин шушы концертка акча түләп килдем һәм шуңа күрә шушы күзәтүне ничек бар объектив рәвештә, кемгәдер бу субъектив тоелырга мөмкин, минем өчен бу объектив бәя, акчаны түләгәнмен, шуңа күрә мин үз фикеремне әйтергә хаклы. Һәм шулай ук мин бернинди матбугат чарасында тәкъдим итмим, менә мин блогер һәм мин шәхси фикеремне сезгә тәкъдим итәм. Һәм беркемгә дә көчләп такмыйм. Кем килешә, кем килешми, син дөрес сөйләмисең дип шулай ук әйтергә җирек юк. Сезнең үз фикерегез бар, минем үз фикерем. Соңгылардан булып чыгыш ясады Илсия Бәдретдинова. Ул дуэт миңа бер дә ошамады. Илсияның тавышына минем карашка туры килә торган җир түгел. Мин башта уйладым, әйтәм, әллә тавышы беткән Илсияның, әллә бу җыр аның гомумән теге тавышына туры килми микән дип. Аннан соң сүз сөйләп башлагач аңладым, тамагы белән проблема түгел. Күрәсең, җыр туры килми. Шулай итеп, Зәйнәп Фәрхәдинованың концертына багышланган күзәтү шуның белән тәмам. Һәм тагын бер тапкыр искәртәм, шушы күзәтү һәм минем фикерләрем бер генә дә Зәйнәп апаның бакчасына таш ату буларак кабул ителмәсен. Бу фәкать шушы шоуны анализлау булды. Менә мин үземнең иптәш малай белән бардым. Ул 20 елга якын шушы эстрада тирәсендә эшли. Һәм ул шакката урыс һәм татар эстрадасы арасында бернинди уртаклык юк ди. Менә урыслар чын мәгънәсендә шоу ясый белә. Һәм тагын шоу ясаучы әлеге дә баягы Илсия Бәдретдинова. Мин кызганыч, минем тамашачы буларак тәҗрибәм бик шикле. Шуңа күрә минем чагыштырырга мөмкинлегем бик аз. Зәйнәп апа ул татар эстрадасының алифәсе һәм аңа бернинди претензия юк. Нәкъ менә шушы шоу бик сыйфатсызрак оештырылган. Менә шул ягына гына искәртеп узам. Шуңа күрә фикерләрегезне көтеп калам. Языгыз, мине сүгә дә аласыз, мактый да аласыз. Иң мөһиме, битараф калмагыз. Сау сәламәт булыгыз.